Киләһе елга республика бюджеты буенча фикер алышы үтте. Башкортостанда ниндәй казна сыгымдары көтелә? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Яштанова. Программабызның кунагы Дәүләт Йылышы Корылтай депутаты Юнир Котлыгужин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Юнир Галимбянович, шулай итеп, бюджетты фикер алышы үтте. Киләһе елда республикала ниндәй сыгымдар көтелә турында, ниндәй һыгымталар турында әйтә алабыз? Ысынлап та ел алагында без ел һайын әйтәйек, икенче елга, киләһе елга 2022 елга һәм 2023-2024 елларга бюджетты каранык үзебезнең комитетлар ултырышында. Шулай ук без үзебезнең КПРФ фракциясының ултырышын үткәреп, онлайнда министрлыклардан министрлар һәм уларның беренче урынбасарлары катнашып, был безнең төпле экономик законды мына ошлай итеп 2 тапкыр карап үттек инде. Бул адына 25 ноябрьдә Дәүләт Йылышы Корылтайның ултырышы була. Бул ултырышта без тәүге укуда бул законды карайсакбыз. Киләһе елга мына тагыла 2 елга карата безнең бюджет сыгымдары кәмемәй арта гына инде. Дефицит менән тиелде шулай. Шулай булса, мына 2нче елга 243 миллиард сум акса планлаштырыла, шуның 15 миллиарды дефицит була инде. Бул дефицит каплайбыз. Каплау өстендә безнең хөкүмәт эшләй. Бул тәңгәлдә Россия Федерациясының да хөкүмәте безгә зур гына ярдәм кулын һуза. Кызганыска каршы, ошо 243 миллиардтың 70 миллиарды за счет федерального бюджета буласак инде. Без үзебезнең комитет ултырышында ла, шулай ук фракцияның ултырышында ла министрларга, хөкүмәт вәкилләренә һораудар бирдек. Улар әйтәләр инде моны шул социаль бурыс линия дәвам ителәчәк. Моны ошо yetişmәгән сыгымдарды каплау өстендә эшләйбез инде. Без уйлайбыз инде моны шул Дәүләт Йылышының 2нче ултырышына ул вакытта инде конкрет статьялар буенча фикер алышырбыз дип. Юнир Галимбянович, бұл мөһим, иң төп документтарның береһе республиканың үсешен билдәләүсе. Шулай бит социаль бурыстарды тормышка ашыру буенча. Бына бұл документ үзе нигездә нинди бына республиканың үсеш программаларына таяна? Монда националь проектлар бар бит. Милли проекттар. Милли проекттар илебезнең президент указы менән уйыштырылган был проекттар. Бына тап уларга мөгаен федераль кануннан бүленгән аксалар китәдер инде. Федераль канундан бүленгән аксаларды ошо юлда кулланасакбыз дип уйлайбыз инде. Бына республиканың үзенең дә төбәк программалары бар. Республиканың төбәк программалары шулай ук бар. Улар экономик яктан, финансовый яктан тоже ныгытылган. Без уйлайбыз инде моны коронавирус эпидемиясы или пандемиясына карамастан финансовый яктан ул ныгытылган. Һеҙҙең фирҡаның ултырышында депутаттар ниндәй теләктәр белдерделәр, фирҡа ағзалары? Безнең фракция ултырышында безнең 15 депутат, уларның һәр береһенең үзенә күрә һайлау округтары бар, райондар, калалар беркетелгән бит инде. Менә ошында без үзебезнең һайлаусылар белән очрашканда күтәрелгән мәсьәләләр турында һөйләштек. Бигрәк тә менә безнең республика күләмендә безгә экономиканы күтәрү өстендә эшләргә кирәк. Без менә ошо төпле һәгымтаны хөкүмәт вәкилләренә yetkirdik. Шулай ук социаль өлкәлә әйтәйек, менә больницалар, фельдшерский, акушерский пунктларды, мәктәп
мәктәптәр, шулай ук балалар баксалары тураһындагы һорауларны күтәрдек. Шулай ук юлдар мәсьәләһе безнең көн тәртибендә тора бит инде. Шуннан һуң бына олы яшьтәге ветерандар тураһында, күп балалы гаиләләргә ярдәм күрсәтү мәсьәләләре куелды. Без ошо теләктәрне, талаптарны иртәгәләре без хөкүмәткә yetkереп, улар ошо бюджет законын икенче укуда караган вакытта без уларны ентекләп тикшереп, һәр берен урынлаштырып, безнең хайлаусыларыбызның yetkергән һорауларын, тәкъдимнәрен без хөкүмәткә ишеттердек. Гүнер Галмянович, бына хайлаусылар менән сорашулар, уларның теләк тәкъдимнәрен кабул итү пандемия шартларында ниндидер үзгәрешләр кисердеме? Күбрәк онлайн аралашаһығыҙмы хайлаусылар менән? Пандемия осорында безнең эш авырлашты, чөнки безнең менән осрашыуга күбрәк олы яшьтәгеләр, менә 60, 65 һәм югары яшьтәгеләр киләләр. Безнең республикабызның башлыгы менән ул әйтәйек, осрашыуларны туктатып та туры килде, туктатып торырга, әмма ләкин без хаттар алдык, шулай ук менә хәзерге илемдә алга китте бит инде, интернет ашала без кабул итәбез. Менә үткән азнанан башлап без районнарга, калаларга сыгып йөри башлана. Янды сорашулар, димәк, шулай да хакланды. Сорашуларны хаклап кайһы районнарда булды? Менә үткән азна Өфе калаһының Совет районында шундай сорашу булды. Үткән азна Юма көнде Илеш районында сорашу булды. Бүген менә без Стәрлетамак калаһында килеп, үзебезнең партия комитеты кабинетында сорашулар үткәрдек. Без хайлаусыларның әйтәйек, мөрәҗәгатьләре буенча каранык та, менә берничә кешене сакырып, улар белән сорашып, уларның куелган мөрәҗәгатьләрен карап, без аларга ярдәм итәргә әзербез. Бына бундай хайлаусыларның мөрәҗәгатьләре дигәндә, һез күбрәк олы яшьтәгеләр динегез. Шулай да бәлки яшьләр дә мөрәҗәгать итәләр, уларда борсыган һораулар да бүген күп. Яшьләребез дә чөнки безнең әүдем иҗтимагый сәяси яктан. Бигрәк тә быел менә 2021 елда Дәүләт Думаһына һайлауда һәм Өфе калаһының советына депутаттар һайлаганда безнең сафтарга яшьләр бик күп килделәр. Бигрәк тә Өфе калаһында, Стәрлетамак, Нефтекама калаларында, Әбьялил, Авыргазы райондарында, Бөрьян районында безнең яшьләр бар, улар киләләр. Уларның мөрәҗәгатьләре юнәлтелгән инде менә балалар баксаһына балаларны урынлаштыру буенча, эш мәсьәләсе буенча, укуга урынлашу буенча менә шундый һораулар килеп туып тора инде. Без уларны кулдан килгәнчә шул хөкүмәт органнары, башка органнар аша без мөрәҗәгать иткәндә, улар безгә ярдәм итәләр. Безнең яшьләр бүгенгә менә шул үзләренә җаваптар алып тынысланалар һәм дәвам итәләр. Һәм җаваплылык та алалар үзләренә, шулай бит. Ул ниндидер әүдемлек, ул үзеңнең башкарган эшләрең өстендә җаваплылык дигәндә аңлата. Бына социаль проектларга килгәндә илһиярлек тойгыһын тәрбияләүгә күп игътибар бирелә. Дәүләт тарафынан да, айрым фиркалар тарафынан да, беләбез, Коммунистлар партияһы был яһәттән зур эшләр башкара. Күптән түгел генә граждандар һугышы геройларының һәйкәле тәртипкә килтерелгәйне. Бына шул турында ентекләбрәк һөйләп үтәгез. Ни өчен бына бүген бер буаттан һуң без граждандар һугышы геройларын шундай игътибар менән искә алырга тиешбез? Без республика күләмендә был эште бер дә туктатканыбыз юк. Ул елның әйтәйек, төрле вакытында ул безнең төп мәсьәләләрнең бере.
киләсәк буынга, яшьтәргә менә шул патриотик ил һөярлек ихлас һеңергә тиеш. Шуның өчен без моны кем генә булмаһын, безнең коммунистлармы, беспартийныйлармы, улылар, яшьләр мөрәҗәгать иткәндәләр, моны был әле Өфе калаһындагы граждандар хугышында катнашкан һәйкәл буенча безгә за новый социализм дигән движениеның активистлары мөрәҗәгать иткән. Без аларны бергәләп йыелышып барып, кулдан килгәнчә тазартып, тәртипкә килтердек. Бұл эштә һәр вакыт без дәвам итәсәкбез. Безнең партия ветерандары, хугыш ветерандары, яшьләр белән очрашып, без бұл темага яхшы гына эшләр алып барабыз. Шулай итеп, әлеге вакытта һезнең хайласларыгыз белән аралашу янле форматка күскән, тураннан-тура стартамактан тыш тагы кайсы төбәктәрдә очрашулар үтәргә тиеш. Безнең очрашулар моны безнең план буенча Нуриман, Бишбүләк районнары, шулай ук Учалы районына барып кайтырга пландар бар. Без бұл планды алдан төзеп куябыз да, менә шул безнең урындагы бүлексә җитәкчеләре белән бәйләнеш булдырылган. Бәйләнеш аша ошо очрашуларга барабыз. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн, уңыштар теләйбеҙ. Зур рәхмәт, һау булығыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, безнең студияла Дәүләт Йылышы Ҡоролтай депутаты Юнир Ҡотлоғужин булды. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт, һау булығыҙ.